Yarmınşı Düz kanalı Zaynul'un Ramil abini 80 yaşlık jubileyi bilen kutlap gelirge oyladı. Ramil abi uzak yıllar burada orta mektebinde okutuşu, direktör vazifasılarını başkardı. Her Ramil abilerine barıp gideriz kutlap. Menlik beramında taralar. Ramil abilerine gidip cazıktadık. Hazır kirabız kutlarga. Menlik. Ya hazır generalni direktörünü alalım kutlamışı Ayuhan'ı. Bakın ortaya biri. Niyetlere. Her Ramil abilerine kirabız. Ramil abi video bosal bu. Bunak rezilleri ekilmese. Ramil abi de mi? Sen misin? Saymak abi. Ramil abi kaya. Ramil abi'nin 80 yaşlık jubileyi bilen Ayuhanov geldi generalni direktörü. Yarmınçı Düz kanalı. Tanıysın mı? Utar. Utar. Hayse yakka basıp. Поздравление diyeceğim abi. Bana. Hilal sayma basında kaya gittim bas bana da. 80 yaş Ramil abi kabulgan. Bunu kutlarga Yarmınçı Düz kanalı geldi. Uzi yırlay. Bana. Evet, kaya ol. Tınla abi. Sandığa şemeytip sayra sigen yarın baylarda. Sandığa şemeytip sayra sigen yarın baylarda. Sandığaşım ışığasını diplerinde küllerin. Sandığaşım ışığasını diplerinde küllerin. Jubileyim bilen Ramil abi. 80 yaşlık. Her ta hayırlayız birey. Rahmet dedi. Abi hakkımı gayrak söyleşe. Mana biz abini jar bilen kutlap getirgen oldu. Ucumuz abi yerlayız mı davay? Abiler yerlasın. Oturup zırlay abi. Eda ne diyeceğim? Ustanma nerede abi?
sorma, ol senin doğru eken ömrün, oynap gülüp yine utmagan. Sina nasip olan vakti zor şartını, yandı geneleri utmagan. Sina nasip olan vakti zor şartını, yandı geneleri utmagan. Utanmay mısın Utavi? Молодец, Rami 80 yaş, şanırlıkta tu Utavi. Şanırlıkta tu, sayma pagarız kuru bu. Kor bitip gile. Alatsı, bişle siz ya. Maksında, Ramilay, bunda bir sayma pa. İyi insan mı kalavını unutmamız. Biraz bana kara kızalı. Tavuşu yazırık kanesine. Doğan günün bilen. Roxana radiosunda muzikal qutlov yang'iri. Жәвид һәм Зөлфия Шакировлар башкаруындагы Гомер Үтәдимә исемле матур җыр бүләкне тыңлар өчен Гафури районы Бурлы авылында туып үскән һәм шунда ук яшәүче Зайнуллин Рәмил абый Кашфулла улын чакырабыз. Улуг зур 80 яшьлек улуг юбилее белән авылдашлары, укучылары Фәрит Әминов, аның тормыш иптәше Венера, Рәсимә Әминова, Головцова ишен күңелләреннән кайнар котлыйлар, тәбриклиләр. Безнең Бурлы авылында бик яхшы кешеләр яши дип башлана бик тә озын матур хат юллар. Шуларның иң беренчесе итеп Зайнуллин Кашфулла улы Рамил абыйны куйсаң, авылдашларның берсе дә каршы килмәс дип уйлыйбыз. Рәмил абый озын буйлы, туры сынлы, басынкы, тыныч хылыклы, бик гади, гадел, бик ярдәмчел, спорт яратучы, техник яктан бик алдынгы, кеше җанлы, бөтен кыенлыкларны тыныч итеп җиңеп чыгучы кеше. Рәмил абый армия сафларыннан хезмәт итеп кайткач, Бурлы авылында кала. Күрше авылның шибәрдән шибәр кызын үзенә гашык иттереп, Сайма апа белән дөнья көтеп китәләр. Сайма апа бик уңган, аш суга оста, чисталыкны яратучы, сүз артыннан кесәсеннән кермәгән, боевой, хуҗалыклы, кешеләргә ярдәмчел. Авылда бик матур яшәп, бик уңган 6 бала карап үстерделәр. Рәмил абый Бурлы урта мәктәбендә трактор дәресе укытучысыннан мәктәп директоры вазифасына тиклем күтәрелә. Мин Рәмил абыйны башлангыч сыйныфта булган чакта чаңгы ярышыннан белә башладым. Ул секундомер белән ярышларны җибәреп тора иде. Мин вакытка ярышыны белмәгәч, алдан киткәннәрнең барысын устан беренче буласың дип уйлый идем. 5-6 кешене, ярышучыны куып җитеп уздым. Барысында узып булмады. Финишка килеп җиттем дә, беренче була алмадым дип кайтып та киттем. Икенче көнне Рәмил абый мине табып, "Нигә кайтып киттең? Синең бит яхшы результат" дип миңа бүләк бирде. Шуннан бирле миңа Рәмил абый нык истә калды. Соңыннан Рәмил абый трактор дәресен укыта башлады. Ул мәктәпне бу дәрес предметы белән яхшы баскычка күтәрде. Мәктәпкә колхоз аша бер гусеничный ДТ-71, бер колесный
40 трактор алдыра. Вождение дәресләре оештыра. Кызларда тракторда вождение үтәләр иде. Кыздырырга өйрәнәләр иде. Мәктәпне күп укучылар трактор правасы белән тәмамлап чыктылар. Хәтта кызларда. Мәсәлән, Гөлшат апа күп еллар колхозда тракторист булып эшләде. Мәктәпнең 2 классында трактор чәчләре күргәзмәсе стенда тора иде. Без трактор дәресен бик тә сагынып каршылайдык, йөгерешеп бара идек. Кызлар да, малайлар да. Безнең класстан гына 4 инженер-механик булып сельхозны беттеләр. 9-10 классларда Рәмил абый безнең класс җитәкчесе булды. Безнең ел сайын класс җитәкчесе алышына иде. Укытучылар түзә алмый иде. Бик шаян класс булдык без. Укытучылар телендә тәртипсез була инде. Рәмил абый безне үз карамагына алып, тәрбияләп, укытып чыгарды безнең классны. Аңа зур рәхмәт барыбыздан да. Соңрак Рәмил Кашволовичны безнең абыйны мәктәп директоры итеп куялар. Анда да аңа сынаулар үтәргә туры килә. Мәктәп котельнидан күмер ягып җылытыла, күмер я була, я юк. Шунда ул мәктәпне электр котеллары белән җылытыр өчен рөхсәтләр артыннан бик күп йөреп, мәктәпне электр отоплениясына күчерә. Мәктәпкә ат белән су ташылар иде. Шуның өчен ул читтән буровой машина китереп, мәктәп территориясендә 40-50 метр тирәнлегендә кыйы скважина казытты. Мәктәп сулы булды. Әле дә ул кыйы эшли. Аны хәзер авыл проводына тоташтырдылар. Агач штакетникларыннан тотылган мәктәп территориясен тимер заводской заборларга да алыштыра ул. Аларны яңарак кына икенчегә алыштырдылар. Бер вакыт малайы Рәзилгә мин әйтәм, бу заборларны Рәмил абый Салаваттан ташыды. Ул хәзер сөткәч аны кыйынды дигән идем. Нигә алмыйсың дим. Шаярып инде. Үзебезнең евро заборны китереп куймаса, рәхмәт әле мәктәпкә, бик хуш тыю. Кеше эштән ташый, ул эшкә ташый, диде шаярып. Әйе, мәктәпкә военныйлардан бер газ 66, бер зил 157 алып калды ул. Шулай итеп, ул эшләгән чакта мәктәп техник яктан да, уку ягыннан да бик нык алга китә. Рәмил абыйны техник яктан алга киткәнлеген менә нәрсәләр күрсәтә. Авылда иң беренче булып инкубатор эшләтте ул. Терморегуляторлар белән бер температурада тота иде һәм тавык чебешләр чыгара иде. Бакчасында теплица эшләп куя. Әни әйтә торган иде. Рәмилләр июнь азагында кыяр ашыйлар дип. Өй тирәсенең төбендә электронасослы кыйысы да эшли. Ул вакытта бер кемдә дә юк иде. Менә шулай. Рамил абый бик ярдәмчел кеше. Ул олысына да, кешесенә дә ярдәм итә. Миңа бер булган хәл нык истә калган. Әни бензопила алды. Утын кисәбез, бер заман бу кисми бит. Бик күп кистек инде. Казакларны да киреп китте шунда. Кемдер әйтте, аның бит цепен үткерлиләр дип. Ә инде үткерләүче юк, белүче дә юк. 7-8 классларда укыган чак трактор түгәрәгенә йөри торган идек. Рамил абый янына туктале, мин әйтәм, абый моны үткерли беләдер дип. Киттем аларга ял көне. Аңа хәлне аңлатып биргәч, жайлап кына торды. Вешалка янына килеп сары колаклы бүреген киде дә киттек мәктәпкә. Сайма апа нәрсәдер әйтеп карады, ишетмәде. Цеп үткерләнде, аңлатты. Мондый чакта нишләтергә? Аның мине олы кеше итеп тыңлавын, ярдәм итүе минем күңелдә мәңгелеккә калды. Кешеләргә бер ярдәме җитә. Ул ярдәмнең булса чын күңелдән. Рамил абый спортта ярата. Балаларында шуңа өйрәтте. Аларның гаиләсе ел сайын волейбол турнирында катнашып кубок ялыйлар. Ничә ел инде рәттән. Безнең гаилә өчен Рамил абый Сайма апа белән бик яхшы ярдәмче кеше булдылар.
нинди генә вакытларда да, кыен вакытларда да алар иң беренче ярдәмгә килделәр, иңнәрен койдылар, ярдәм иттеләр. Андый вакытлар бездә күп булды, әле дә бар. Әни дә, ике абый да, Рамил абыйны Сайма апаны да нык хөрмәт итәләр иде. Әни үлгәнче, түгәрәк яланда мәктәп пешән чапканнарын искә төшереп рәхмәтләр әйтә иде Рамил абыйга. Ирләр кебек пешән чаба алмый бит инде. Рамил абый гел елмаеп, ачык йөзе белән ярдәм итә иде. Я шалгыны ямап куяр иде, я чапканда минең пакосны киң күрсәттереп чаба иде, нык ярдәм итә иде. Без аларга Рәсима апа белән зур рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнлекләр, тазалык телибез. Рамил абыйның туган көне 80 яшьлек юбилейн ишеткәч, Рәсимә апа аяк терәп горурланып, Рамил абый безнең дә класс җитәкчесе дип әйтте. Рамил Кашволовичны район күләмендә бик яхшы яктан беләләр. Ул мәктәптән хаклы ялга киткәч тә Ишембай электросет оешмасының Борлы подстанциясендә электрик булып эшләй. Рамил абый минем өчен, безнең өчен бик якын кеше. Мин аңа бергә булганда абый дип кенә эндәшәм. Шулай эндәшсәң, минем күңелгә тагы да ныграк, якынрак кеше була. Кызганычка каршы, безнең абый авыр сөйләшә башлады. Әмма мин аны елмаюыннан, карашыннан аны бик тә аңлыйм. Исән генә була күр, абый. Сөйләшү, аңлашу ысылын табарбыз. Без тимер тотмаган малайлар меней. Безнең Рамил абый әле бик яхшы тәрбия өстендә яши. Без шуңа шатбыз. Аның балалары, киленнәре, кияүләре бик хөрмәт итеп, бүтән яктан ярдәм итеп, йөгерешеп кенә торалар. Аларга зур рәхмәт. Сайма апага инде тагын да рәхмәт. Ул Рамил абыйны өрмәгән җиргә утыртмый, чиста өйдә тәмле ашлар ашатып, гөрләтеп яшәп яталар. Сайма апа бик киң күңелле, ярдәмчел кеше ул. Аңа без чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Бу язган сүзләр кагаз өчен генә түгел, чын-чынлап, чын күңелдән язылган теләкләр. Рәхмәтле без, абый, бу сүзләрне язганда күңелләр тола, йомшара. Шуңа да бу хакта бик тә күп язасы килсә дә, матур җыр бүләк итәсебез килә һәм дә шигырь юлларын юллыйсыбыз килә. Кадерле кешебез, авыртмасын саның, сыкранмасын җаның, якты йөзең һаман яктырсын, Ходай сиңа картлык көннәреңдә рухи өмет, шатлык арттырсын. Ылгаям дип һич кайгырма. 80 яшь ул матур чак кына, балаларың, туганнарың, якыннарың белән кадерен белеп яшәр чак кына. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк, син безнең бердән беребез, абыебыз, син һәр чак безгә кирәк. Син изге җан, мөгаен, фәрештә затыннансың, яратабыз шуңа сине зур хөрмәткә лаек син. Үткән 80 ел гомерең кешеләргә үрнәк булырлык, синең соклангыч тормышың безнең өчен горурлык. Ömür üte dime, bir de başın ime, süyülerim kaldı dimesin. Biz elde birge, biz elde matur, kaygılarına kilmesin. Kaygılarına kilmesin.
Тауларның шауы үткен гомер шаңа гүлләр чәчкә ата язларым безнең хисләр дә тик яңарып тора Unutmayık yaşlık yıllarım Безнең хисләр дә тик яңарып тора Unutmayık yaşlık yıllarım Ömür üte dime Bir de başın ime Очрашулар белән яшнәем Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп Назлар бүләк итеп яшәйек Бер-беребезгә һаман сөю бүләк итеп Назлар бүләк итеп яшәйек Biz әле дә бергә Biz әле дә матур Тик кайгылар гына килмәсен Biz әле дә бергә Biz әле дә матур Назлар бүләк итеп яшәйек